Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Новоспасское эшчеләр поселогына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Раил Равил Сафаров каршылый. Матур гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Дамира Гилмановна, улы Динар, Сызрань шәһәреннән улы Реналь, килене Полина, оногы Эмилия, кызы Юлия кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан тормыш иптәшем, сөекле әткәебез 1971 елның 25 ноябрендә Иске Кулатка районы Яңа Терешка авылында әтисе Равил, әнисе Асия Сафаровларның гаиләсендә якты дөньяга аваз сала. Мәктәптән соң СПТОда һөнәри белем алып, илебез алдында булган хәрби бурычын 2 ел буена намуслы килеш үтәп кайта. 1992 елда без үзебезнең гаиләбезне кырып җибәрдек. Мәхәббәт һәм татулыкта бер артлы 2 улыбыз һәм кызыбыз, йылдызыбыз тудылар. Яшәү мәгънәләре булган балалар да инде бүген үсеп җиттеләр. Реналебез безне бәхетле итеп, киленебез Полина белән матур оныгыбыз Эмилиябызны бүләк иттеләр. Динарыбыз бүгенге көндә үзебез белән бергә яшәп, безгә терәк һәм таяныч булып тора. Ә инде кызыбыз Юлия, куанычыбыз булып, Сызрань шәһәренең медицина коллегияты студенты буларак соңгы курсында укый. Яраткан, иң батыр, гадел, йомшак күңелле, иң әйбәт булган сөекле ирем. Сине матур туган көнең белән котлап, ихластан саулык һәм бу авыр тормышта бар киртәләрне дә җиңә алырлык көч телим. Һәр вакыт ышанычлы гаиләңнең таянычың булсын. Мин сине бик яратам һәм куйган бар максатларыңны да бер киртәсез җиңеллек белән ирешергә насыйплар кылсын дип телим. Мин җир шарында иң бәхетле хатындыр, чөнки минем иң кадерле, иң яраткан ирем син баракыллым. Бары тик синең мәхәббәтең мине җылыта һәм җаныма тынычлык бирә. Мин бүген дә Аллама синең белән таныштырганы өчен рәхмәт укыйм. Матур балаларым өчен, тыныч җаным өчен, шат күңелем, тулы гаиләм өчен рәхмәт сиңа алтыным. Алтыным син минем, иң кадерлем, сине булдым котлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Тап тидерми икәү бергә яшәп, инде байтак еллар үткәнбез. 3 балабызны да үстереп, гомер уртасына җиткәнбез. Бердән берем дисәм, аз да булыр. Җир шарында син бит бер генә. Яратамын сине, Раил җаным. Тигез гомер язсын яшәргә. Безнең өебезне ямьле, тормышыбызны якты һәм җылы иткән иң якын кешебез, сөекле әткәебезнең бүген туган көне. Хөрмәтле әтиебез, без сине ихлас йөрәктән котлыйбыз. Син безнең өчен гомер буе иң якты үрнәгебез булып торасың. Синең куллардан да уңганрак, синең йөрәгеңнән дә киңрәк, изгерәк йөрәк юктыр дөньяда. Яшә әтием, бер дә картайма әле. Кешелеклелегең белән үрнәк син. Безнең өчен һәр чак кирәк син. Без бәхетле әткәй син булганга, балам диеп өзелеп торганга, рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа. Бүген тагын бер ел тулганда. Әти булган өйнең нигезе нык, табыны да һәр чак түгәрәк. Пар канатлар сыйпап үстергәнгә, күңелләрдә оча күбәләк. Горурланып сыкланабыз әти, син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән ике чәчкә безнең йөрәктә. Котлы булсын туган көнең әткәебез, тигез булсын тормыш юлыгыз. Йөрәктәге кайнар хисләр белән иң матур җыр сиңа юллыйбыз. Менә шундый җылы, олы мәхәббәт белән сугарылган теләкләрне сезгә, кадерле Раил Равилович, яраткан тормыш иптәшегез һәм балаларыгыз җиткерәләр. Аларның теләкләре тормышка ашсын иде. Бәйрәм көне генә түгел, бар гомерегез дә бәхет шатлыкта үтсен. Ә алдагы җырыбыз сезнең туган көнегезне тагы да матурлап җибәрсен иде. Minем, seni
Шатлык сибе yüzün жиһанга, жырчы сандугач мин очар